Әйдә, кызым, аш пеште, нәрсә моңаеп карап утырасың? Әниең җырчы булырга хыялланган иде. Өлгермәде шул. Тормыш сөя уңганнарны, сирәк кыю булганнарны, уяратмый ялкауларны, юлда туктап калганнарны. Алга барам, алга, үзем салган юлдан, үз көчемә генә мин ышанам. Кулымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар эшләргә ашыгам. Алга барам, алга, үзем салган юлдан, үз көчемә генә мин ышанам. Кулымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар эшләргә ашыгам. Тормыш юлы зур имтихан, һәр көн тора сынаулардан, тайпылмыйча барыр юлдан, хыялыма каршы барам. Алга барам, алга, үзем салган юлдан, үз көчемә генә мин ышанам. Кулымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар эшләргә ашыгам. Хыялны чын итер өчен тырышамын, иртә кичен һәр чак алга барыр өчен. Җитсә иде минем көчем. Алга барам, алга, үзем салган юлдан, үз көчемә генә мин ышанам. Кулымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар эшләргә ашыгам. Алга барам, алга, үзем салган юлдан, үз көчемә генә мин ышанам. Кулымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар